Исәнмесез, Мәйдан каналын караучы мөхтәрәм тамашачылар. Ямлы язлар сезгә күтәренке кәеф, шатлык, куаныч алып килсен дигән теләктә, лаеклы хит тапшыруында сезне бүген мин, Ленар Кашафетдинов сәламлыйм. Бүгенге чыгарылышта сезне күңелле яңалыклар, матур җырлар көтә. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгызга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат Мәйдан ТВ сайтында. Татьяна Ефремова иҗади уңышлары белән шаккаттыруын дәвам итә. Бу юлы ул Айдар һәм Алмаз Юнысовлар белән уртак җыр яздырган. Бик матур җыр булырга охшап тора. Җыр яздырган арада егетләр белән баянга җырлап алдык. Ә уртак җырыбыз тиздән дөнья күрәчәк, диде Татьяна. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim davalmim, yüreğine seçitli. Seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, hislerimde sönülür. Yol taptı beragene, yüreğimiz gelene, bari seni yepkene. Seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, көңеліме ем biresin. Ринат Каюмов фикеренчә, җыр уңышлы булсын өчен аның сүзләре күңелгә үтеп керергә, ә аранжировкасы заманча булырга тиеш. Ә иң мөһиме башкару осталыгы. Артист кеше җырны үзе аша үткәргә тиеш, диде Ринат Каюмов. Bарлылар үтеп китәләр, йөрәгемне телгәләр. Барлы тормышлары күңелле, яшәүләр бергәләр. Айларда син сөйгән ярым, ялгыз үтә елларым. Тормыш кадрын бәрер өчен,
koyunda sen nasip yarım. Aylarda sen söygen yarım, yalnız öten yıllarım. Durmuş kadrin beri üçün, koyunda sen nasip yarım. Benim yüreğim aşkına Kabar göz yarımını Elle ulğına bilmeymi Bu dünyanın varımını Aylarda sen söygen yarım Yalnız öten yıllarım Durmuş kadrin beri üçün Koyna sen nasip yarım. Gökten indi seni ezlim İlk tabağına alımım Sinyaligen mehabbetne Elle hamanda saklayım Aylarda sen söygen yarım Yalnız öten yıllarım Karmış kadrin beri üçün Koyda sen nasip yarım Aylarda sen söygen yarım Yalnız öten yıllarım Durmuş kadrin beri üçün Koyda sen nasip yarım Durmuş kadrin beri üçün Koyda sen nasip yarım Koyda sen nasip yarım. Алина Әхмәтшин әйтүенчә, артист кеше ихлас булырга тиеш. Шул чакта гына халык мәхәббәтен яулый алачак. Нинди рухтагы җыр булмасын, салмак мул, дәртлеме, җырны чын күңелдән башкарырга кирәк дип саный Алина Әхмәтшин. Алина белән килешмичә булмый җәмәгать. Yalgızlıkka түзми әрніп яна Yalgız yana yaralı yürek Sevmeyim deydin seni ana Deydin mine ana Deydin uylama Men hamanda yalgız Dalmadım seni gelir bulsan sonlama Sevmeyim deydin seni ana Deydin mine ana Deydin uylama Men hamanda yalgız Dalmadım seni gelir bulsan sonlama Бар тірекні жерде бар яратқан Яшар үшін екеу біргелеп Неге ташлап кеттің ялғыз еттің Йөрәгімні минем тілгәләп Сөйлейм дедің сені ана Дедің мені ана Дедің уйлама Мен хаманда ялғызым Талмадым сені келер болсаң соңлама Сөйлейм дедің сені ана Дедің мені ана Дедің уйлама Мен хаманда ялғызым
Кайтып кавышырга Йырак айган инде аралар Сөймим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама Мин һаман да ялгызым талмадым сине килер булсаң соңлама Сөймим дидең сине, аны дидең мине, аны дидең уйлама Мин һаман да ялгызым талмадым сине килер булсаң соңлама Син романтикмы дигән сорауга Рөстәм Асаев булай дип җавап бирде. Мин романтик та түгел, матур сүзләр дә әйтә белмим кебек инде. Әмма хатыным Айгөлсез үземне күз алдыма да китерә алмыйм. Ул искиткеч хуҗабикә, зирәк кеше, акыллы хатын-кыз диде җырчы. Тезелешеп кышлар китә җылы якка Нишләсеннәр аларны да тормыштарда Ачырабыз балаларны бездә шулай Булсын дибез тормышлары һәр чак уңай Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем Белегез сез ата-ана кадерләрем Сыз юлларыгыз булсын аккан Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан Кышкайларның очар юлы ай-һай ызын Ялгышмаска, югалмаска улым, кызым Бирәк икән күркәм сабыр канатлары Язмышларының була җанны канатканы Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем Белегез сез ата-ана кадерләрем Ышыгыз сез юлларыгыз булсын актан Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан Тезелешеп кышлар кайта туган якка Аларны да нигез ташы бире тарта Ишетегез сездә йөрәк тибешләрен Туган йортны онытмагыз җимешләрен Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем Белегез сез ата-ана кадерләрен Ышыгыз сез юлларыгыз булсын актан Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем Белегез сез ата-ана кадерләрен Ышыгыз сез юлларыгыз булсын актан Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан Ышыгыз сез юлларыгыз булсын актан Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан
Лайыклы хитта кунакта эстраданың талантлы, популяр артистлары Лилия Хамитова һәм Руслан Трапезников. Исәнмесез, ничек кәефләрегез? Аллаға шөкер. Кәефләр әйбәт, исәнмесез кадерле телевизор караучылар. Хит-парадта Лилия Хамитова белән Руслан Трапезников башкаруындагы Буран дулы җыры катнаша. Дуэт җырлау кемнең идеясы? Октябрь айында мин Лилия Хамитованың телефонын табып, онарга шул идеяны тәкъдим иттем. Һәм инде ул ризалашты. Бүгенге көндә инде сез менә тулы продуктны күрә аласыз һәм ул сезгә ошар дип өметләнәбез. Лилия ханым, менә Буран дулы җырын бит инде тамашачы беренче версиясын үз иттеме? Менә хәзерге вакытта яңа яңгыраш алды бит инде җырыгыз име? Аны халык ничек кабул итә? Кабул итүен аны инде вакыт күрсәтер, чөнки менә Буран дулы беренче версиясы менә быел 23 ел булды. Шушы иске версия белән яңгырауына, яңа яңгырыш инде анысы вакыт күрсәтер дип уйлыйм һәм менә без яшьләр дискотекасында җырладык. Хәтта мин нәрсә җырлаганымны ишетмәдем, чөнки зал кушылып безгә җырлады. Күңелләренә үткәндер дип уйлыйм. Афәрин, бу Буран дулы җырыгыз минем үземдәге йөрәкләргә үтеп керә торган җыр. Менә клипта Лилия Хамитова бөтенләй яңа образда. Берәр нинди тәнкыйтьләр булдымы? Бу дөрескә әйткәндә минем өчен үземә дә бик яңалык булды. Әле шуңа сөендем, реставрациягә биреләбез икән әле. Һәм менә ничектер мине үземне өтәрде. Шушы образ әле яшәрергә менә яшь егетләр янында җырлагач. Бу миңа ничектер өтәргеч бирде. Үземне үзгәртү өстендә эшләргә кирәк икәнемне аңладым. Моның идеясы Русланныкымы? Әйе, ул инде бөтен нәрсәне ул өстерәп барды, дөрескә әйткәндә, бөтен финанс ягында җыр булдыруны да мин әнә шул килеп, җырлап китеп, һәм клипта төшер өстеннән инде минем килүем генә дөрес булсын. Менә дөрестән дә мин үземне шушы җыр дәврендә беренче тапкыр үземне хатын-кыз итеп хис иттем. Ират артыннан бардым. Бу очракта Руслан инде. Менә яңа образга тиз ияләштегезме? Ияләшү бу бит инде клип өчен генә, әлбәттә. Урамга шул образда йөрермен дип уйламыйм. Минем өчен бик кызыклы күренеш булды бу. Лилия, моңа кадәр Руслан Трапезниковның иҗатын күзәтә идегезме? Шуны әйтәм инде, Руслан. Безнең тапшыруда бары шуны гына. Яшерен батырын түгел, дөрескә әйткәндә, менә ул шалтыратканнан соң кем икән бу дип, мин дөрестән дә социаль челтәрләргә кердем һәм аның иҗаты белән таныштым. Хайран гына матур җигет икәнен күрдем инде. Мин хатын-кыз буларак бит инде хатын-кыз күзлегеннән карыйм. Мин инде бирәк Русланның фасадын бузмаска дип карадым. Ярар инде җырлау ул бер, гафу итегез инде, безнең бит инде возрастной күренештә бар. Аерма бар. Шуңа күрә әле ул курыкмыйча миңа шушы тәкъдим белән чыгуына мин гаҗәпләндем. Бик ошады аның җырлавы да. Һәм уңышлар инде Руслан сиңа наным. Менә алга таба тагын берәр җыр ясарга иҗат итәргә теләгегез юкмы, тагын берәр дуэт? Теләгебез бар. Иншалла, Алла бирсә, вакыт күрсәтер, бәлки яңа дуэтлар да ишетерсез, яңа җырлар безнең дуэттан. Миңа хыянат итмәсә, Русланнан гына тора. Русланнан тора инде, без инде ничек тә тырышырбыз, исән-сау булсак. Иншалла, әлбәттә инде миңа таныш җырны миңа яңа баштан җырлау ул авырлык тудырмады. Монда инде Русланга миңа карата үзгәрергә туры килде. Нәрсә дип әйтәсем килә, яшьләр бөтенләй икенче төрле карый, бөтен яклап та. Һәм мин бик сөенәм шушы яңа форматта үземне күрсәтә алуыма. Инде халык ничек аны кабул итә, анысы инде дөрестән дә вакыт күрсәтә. Вакыт күрсәтә.
Бик зур рәхмәт, име, менә буран дулы җырыгыздан бер генә куплет булса да җырлап китә алмассызмы икән? Ну, куплетларын безнең бит инде айрым-айрым җырлыйбыз. Шул кушымтасын гына җырласак кына инде. Әйдәгез. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эчләреннән килеп чыгарсың төсле. Әфәрин. Бик зур рәхмәт. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә алдагы иҗатыгызда уңышлар теләп, сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Майдан каналына. Әлбәттә инде сез булганда, безне күзәтеп торганда, без инде халыкка әлбәттә сезнең аша барып җитәбез һәм бездән айырмасын. Амин, шулай булсын. Без сезне яратабыз. Бик зур рәхмәт. Без алга таба дәвам итәбез. Рәфис Калимуллинның 4 ел Мәскәүдә яшәгәнен белә идегезме? Мәскәүдә машиналар ремонтлый идем. Шулай ук лифтлар ясау белән дә шөгыльләндем. Яшь вакытта бер эштән дә тартынмадым. Савыт-саба юрга, урам сибергә дә туры килде. Терлек тә асырап карадым ди Рәфис. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләрме әле? Bizdə qayın iki tırmış, big
Татмыйлар сөйгілері Барын табылмаған ақ кышыларының Кибеп бітмәс мекені күллері Ике бізде яна ике ұшақ Ялқынлары жаны көйдірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Ике бізде яна ике ұшақ Ялқынлары жаны көйдірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Түгілдір яр сүйірәкілеріні Бірге қошып біттін итерге Біз бит икеу тик бір үйірәкі болып Яшәрге де бізге яшәрге Ике бізде яна ике ұшақ Ялқынлары жаны көйдірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Ике бізде яна ике ұшақ Ялқынлары жаны көйдірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Түгілдір сөйі ташқан шақта Сын түгілдір ялқын барында Сын түгілдір әлі ұшырашыплар Қауышырға жәйреңі таңында Ике бізде яна ике ұшақ Ялқынлары жаны көйдірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Ике бізде яна ике ұшақ Ялқынлары жаны көйдірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Язмышының салқын буранлары Араларға күртлер идірі Араларға күртлер идірі Студиябызда қонақта татар эстрадасы жырчысы Рамил Закиров. Рамил, сәлем, ничек кайфләр? Сәлем, Ленар, Аллаға шүкір. Барсы да яхшы. Язгышамы? Ниһаят, әйе, чыннан да дөнья уяна, мин дә уянам. Бик яхшы. Афәрин. Рамил, менә син эстрадаға ташкын булып килеп кирдең дә, біраз вакытка югалып тордың. Ни сәбәпле? Дөресен әйткәндә, бу югалуның сәбәпчесе булды коронавирус. Менә локдаун вакытында бит инде дөнья өйрәтте күп кешене бер генә эшең булу яхшы түгел икәнлегенә. Шуңа күрә менә мин дә уйладым да, минем әти әйтмешли, җүнле эш белән шөгыльләнә башладым да, эшмәкәр булып бераз гына әзрәк иҗат юлыннан читкәрәк китеп алдым. Менә хәзер ниһаят иҗат кешеләренең шулай бит инде, иҗат барыбер үзенә тарта. Сәхнә бар үзенә тарта. Шуңа күрә бераз вакыттан соң менә инде иҗатка кире кайтырга булдым. Әлбәттә, хәзер минем эшем дә бар, җүнле эшем дә бар. Һәм җырлар белән дә шулай ук халыкны шатландырам. Рамил, дусларың күпме синең? Дусларым күпме дигәннән, дөресен әйткәндә, чын дуслар ул күп була алмыйдыр минемчә, ләкин танышларым, яхшы танышларым бик күп. Гомумән әйткәндә, мин дуслашырга, танышырга
танышырга, кешеләр яңа кешеләр белән аралашырга бик яратам. Инде миңа калса, чын дуслык инде ул, беләсеңме, менә яшь бара бит инде. Инде мин дә 30-дан өстә бит инде. Шуңа күрә минемчә 30-дан соң чын дуслык инде ул барлыкка килмидер. Чын дуслык инде ул бәләкәй чакта, яшь вакытта барлыкка киләдер. Шуңа күрә дусларым бармак белән санарлык кына, инде таныш белешләрем байтак. Җитәрлегеме? Әйе. Ярар, ә менә үзеңә охшамаган якларың бармы синең? Юк, мин идеаль. Юк, дөресен генә әйткәндә ул бардыр инде ул. Мин аның турында уйлаганым бар. Менә бер үземә менә шундый менә ошамаган ягым бар. Ул килгән менә миңа башыма бик күп идеялар килә бит. Һәм менә күпчелек идеялар шулай менә идея булып кала. Тормышка чынга ашырылмый. Менә шул якны нишләп белмим, менә ансына менә әле казынырга кирәк, ансыны белергә кирәк. Менә шул як ошамый, чөнки әйтәм бит күпчелек вакытта да менә шул идеялар килә, аны уйлыйсың менә, ничектер ул онтылып китәм инде. Аннан соң вакыттан соң карыйсың, ул идеяны инде бүтән кеше эшләгән. Һәм инде шуннан соң карыйсың да, эшләгән булсам, менә хәзер минеке булган булыр дип. Менә шул якына әзрәк борчый, калган яктан вроде нормально була инде. Шулай булсын. Алгаша да. Рамил, менә син җырчы гына түгел, гаилә башлыгы да бит, әти кешесе. Аллаһа шөкер. Аллаһа шөкер, инде әти булдым 2 ел элек. Менә уйлаган идем, мен теге вакыт бигрәк тиз бара дип, менә әле кызыма 2 яшь тулды гына дип бер карасаң 2 яшь вакыт түгел инде бит. Икенче яктан менә булай мизгел кебек үткән кебек ул вакыт. Әле кайчан гына мин үземә 2 яши, уже кызыма 2 яшь. Шуңа күрә беләсеңме, менә ул чыннан да шуны әйтергә кирәк, балаларың булу һәм инде менә шушы гаиләңдә җылылык, гаилә учагы җылы булу ул иң зур бәхеттер ул. Шуңа күрә балалары булмаган кешеләргә мин инде тизрәк шул әти-әни булу бәхетенә ирешергә телим. Кемнәрнең инде бар, арттырыгыз бәхетләрегезне, моның өстендә эшләгез. Менә шул. Рамил, бик зур рәхмәт сиңа. Иҗади уңышлар телибез һәм бүгенгә синең белән саубуллашабыз. Рәхмәт. Саблыгыз. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, берлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, иләштәй йөзеңләр, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Бар килгән чияләр, ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп сөюдә бата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, миләштәй йөзеңләр, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Белән бер тыелмый телләр, атлаган эзеңдә үсә гөлләр. Ой шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп сөюдә бата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, миләштәй йөзеңләр, шомыртай
kirpikler ko'zingday Sirinler olib baram senga Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырын тыңлайлар бит. Юл итсеннәр кешеләр нормально. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Баракай тәмлеме бергән иреннәр карама Берсенә карлыган күзләр Миләштәй йөзеңләр Шымыртай кирпекләр күзеңдәй Сириннәр алып барам сиңа Вәсилә Сафина яшь чагында 8 март укыйннан клубта оештырылган концертларда катнаша торган булган. 8 март безнең өчен көтеп алынган бәйрәм иде. Уку чорында сәхнәдән төшми идек. Бүләкне дә матур котлаулар белән бергә сәхнәдә тапшыралар иде, ди Вәсилә ханым. Тормышымның бизәге син Бәхеттән чигелгәне Күзләремне камашатырып Ләйсәннәр сибелгәне Көндә син төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Көндә син төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Хыялларым иңенәремә Канатлар куйганы кебек Син юкатканың мәләкәтем Мәңге булмас бер ирек Көндә син төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Көндә син төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Гафу итче мине Ходай Аны артык сөйгәнегә Рәхмәтлемен синең алда Шундый бәхет биргәнгә Көндә син төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Көнемдә син, төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Көнемдә син, төнемдә син Шатлыгым кайгымда син Бар дөньяда шуныңдай берәү Сине яраткан димин Лилия Вахитова күңелле яңалыгы белән уртаклашты. Кызым 8 мартка зур бүләк ясады. Югары уку йортын кызыл дипломга тәмамлады. Ул да минем һөнәрне сайлады. Җыр укытучысы булачак, Аллаһы боерса, ди ул. 2 кызым, 2 оныгым бар. 8 март бүләген үзләре сайлады. Мин акчасын гына түләдем, диде Лилия Вахитова.
bilen uradın, sen tırmışıma kirttin yaڭalık. Güçlü minim sina bulgan kıysiler, süyü kitapları yazarlar. Nazlarına kumle canlarım, yılmayıplar mina korasan. Babatlar eytemsin, yaratam, yaratam, yaratam. Nazlarına kumle canlarım, yılmayıplar mina korasan. Babatlar eytemsin, yaratam, yaratam, yaratam. Tek işlerimini şeşek attı süyü yıllarım. İsmin kabatlap güvelimden seni oylap yürüyen günlerim. Nazlarına kumle canlarım, yılmayıplar mina korasan. Kabatlap eytemesin, yaratam, yaratam, yaratam. Nazlarına kumle canlarım, yılmayıplar mina korasan. Kabatlap eytemesin, yaratam, yaratam, yaratam. Varsana sen şeklenme haşan üzüme. Şın gönülden şunu yürekten eyken, yaratamam diyen sözüme. Nazlarına kule canlarım, yılmayıplar mina korasan. Kabatlap eytemsin, yaratam, yaratam, yaratam. Nazlarına kule canlarım, yılmayıplar mina korasan. Kabatlap eytemesin, yaratam, yaratam, yaratam. Kabatlap eytemesin, yaratam, yaratam, yaratam. Yaratam, yaratam, yaratam. Рәфис Хөснетдинов Габдулла Рахимкулов исемендәге халыкара вокалистлар конкурсында беренче дәрәҗә лауреаты булган. Конкурс Магнитогорск шәһәрендә узды. Мине татар җырын иң оста башкаручы дип таптылар. Оештыручыларга зур рәхмәтемне белдерәм, диде Рәфис Хөснетдинов. Dengizlerin kişiken şokta, çile davuldan mini sakladım. Jılı süzler canımı tulur bulada, dikeytirge çora Canıma tuğla bulada, dikey
Кызганыч дуслар, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән күрешүемә шиксез шат идем. Киләчәктә дә күрешүләр насыйп булсын дигән теләктә мин, Ленар Кашафетдинов, сезнең белән саубуллашам. Җырлап яшик. Иң шәп җырлар Мәйдан каналында.